Махсус хәрби операция зонасына зәйлеләр чираттагы гуманитар ярдәмне озата. Бер юлы 2 йөк машинасы юлга кузгала. Берсендә хәрби госпитальләр өчен кирәк яраклар, икенчесенә фронттагы якташ егетләргә көнкүреш әйберләре исемле посылкалар төялгән. Гуманитар йөк район халкы Зәй җылысы хәйрия оешмасы, район советы һәм башкарма комитет хезмәткәрләре ярдәме белән тупланды. Ә Луганск госпитальләре өчен медицина кирәк яракларын Закамия помощь госпиталя музейга җыя. Бу районнан махсус хәрби операция зонасына җибәрелүче 44 һәм 45 йөк инде. Бу районнан махсус хәрби операция зонасына җибәрелүче 44 һәм 45 йөкләр. Я благодарен каждому заинцу, то, что мы вместе, что мы поддерживаем наших бойцов на линии фронта, мы поддерживаем жителей Луганской Народной Республики. Наше дело правое, и, конечно же, победа будет за нами. Зәйдән кузгалган йөкне район башлыгы җитәкчелегендәге делегация озата китте. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.